Исеме халык күңелендә. Татарстанның халык артисты Тәслимә Файзуллина Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 46 ел эшләде. 65 яшендә гомере өзелеп, вакытсыз вакыйлыкка күчте. Туган көнендә Самасырдагы яңа татар мөселман Әл-Мәрҗани зиратында танылган артистның каберенә истәлек ташы куелды. Исән булса, аңа 67 яшь тулган булыр иде. Артистны искә алырга якын туганнары, дуслары, хезмәттәшләре, якташлары, Тинчурин театры артистлары җыелды. Тәслимә ханым бик ялкынланып, илһамланып иҗат итте. Тамашачылар күңеленә үтеп керерлек образлар тудыра алды. Ул һәр вакытта да коллегалары белән дустана яшәде, дип искә алдылар. Татарстанның халык артисты Тәслимә Хәләф кызы Фәйзуллина турында истәлек ташы ачкан чарада. Һәрбер ашын, һәрбер искә алуны, һәрбер аның гомерендә булган вакытларны без театрыбызда искә алырга тырышабыз. Без инде гомумән бүтән хезмәткәрләребезнең һәм бүтән киткән артистларыбызны искә алып, аларның безнең театрыбызга һәм тамашачыларга булган хезмәтен күрсәтергә тырыша идек. Ул дөрестән дә шулай кеше китә, җыры кала диләр бит әле. Тәслимә апаның җыры гына түгел, аның эше дә калды, аның укучылары да калды, аның куйган әсәрләре дә калды. Ул бик талантлы, бик күп кырлы һәм бик яхшы кеше. Тәслимә Хәләф кызы Фәйзуллина 1953 елның 17 июлендә Башкортстан АССР Бишбүләк районы Дүзән авылында туган. Туган авылында 8 еллык мәктәпне, Уфа сәнгать укуханәсен, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаган. Ярты гасырга якын вакыт Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында хезмәт итә. Театрда эшләве белән бер рәттән Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында, Казан театр укуханәсендә татар драма курсы студентларын актерлык сталыгы фәненнән укыта. Беренчедән зур рәхмәтләр әйтәсем килә була акылыма башлайтып каберне караган өчен. Шуннан икенчедән театр коллективына унутмаганлыгы өчен зур рәхмәт. Бүтән теләкләрем тазалык үзегезгә, эшегездә уңышлар. Зур рәхмәт апаны караган өчен. Апа минең алда маяк кылды. Тәслимә Хәләф кызы Фәйзуллина 2018 елның 13 октябрендә 66 яшендә Казанда вафат була. Казанның Самасырова бистәсендәге Мәрҗани мәчете карамагындагы мөселман зиратына җирләнгән. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов,